أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا على رسولنا محمد صلوا على طبيب قلوبنا محمد صلوا على شفيع ذنوبنا محمد ومنبع باغ بلاغات ومحضن فضل وسعدات وعندليب گلزار فصاحات محمد مصطفى را صلوات بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا معين بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ما قال خالقنا ورازقنا ومولانا من الشاكرين الشاهدين بقلب سليم Җәнабы Хак, Фәйяз Мотлак вә Раббул Фәлак Җибриле Әмин намусы әкбәр аркылы ике җиһан сөеклесе Пигамбәребез Мухәммәд салләллаһу аләйһи вә сәлләмгә инзал иткән Коръәни Кәримендә, бигрәк тә әле генә укыган Бәраәт сүрәсендә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, Әстәгыйзү билләһ, бисмиллаһир рахманир рахим, Ләкад җаәкум расулун мин әнфусикум газиз, Чынлыкта, сезләргә үзегездән бер илче, бер олы бер пигамбәр килде, дип әйтә. Әйе, менә шушы аять-и кәримәләрне, иншалла, бүген укып, иншалла, бүген пигамбәребезнең туган көне булган, пигамбәребезнең мәүлиде булган мәүлид турында аңлатырга тырышырбыз. Аллаһы Тәгалә тел ачкычлары биреп аңлата алырга, һәрбарчабызга да шушы аңлатылганнарны күңелләребезгә сеңдереп, кальбләребез белән шушы аңлатылганнарны күңелләребез белән, кальбләребез белән тыңлап, пигамбәребезгә карата мәхәббәтләребезне Аллаһы Тәгалә арттырсын. Һәм дә күбрәк пигамбәребезнең сөннәтенә иярергә насыйп итсен һәм дә инде лаекы белән пигамбәребезнең өммәте була алырга һәрбарчабызга насыйп итеп, кыямәт көнендә дә аның шәфәгатьләренә ирешергә һәрбарчабызга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Инде белгәнебезчә, сөекле пигамбәребез Мухәммәдел Мостафа салләллаһу алейһи вә сәлләм 571 нче елны Рабигыль-әүвәл аеның уникенче кичәсендә дөньяга килде. Бүген дә Рабигыль-әүвәл аеның уникенче кичәсе була, шул уңайдан инде бу безнең өчен, мөселманнар өчен кадерле бер кич. Шулай бит, пәйгамбәребезнең дөньяга килгән, пәйгамбәребезнең дөньяны шәрәфләндергән, дөньяны яктырткан бер кич, кадерле кич булып тора. Безнең өчен ул бәйрәм, безнең өчен ул кадерле кич. Шул уңайдан бүген Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм турында булган аятьләрне укырбыз. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм турында аңлатырга тырышырбыз. Аллаһу Тәгалә, иншалла, аңлата алырга насыйп итсен. Инде укыган аяти кәримәдә Бәраәт сүрәсендә без инде аяти кәримәне укыдык. Аллаһ Тәгалә әйтә, Чынлыкта, дип әйтә, сезләргә үзегездән кадерле бер пигамбәр, бер илче, бер расүл җибәрелде, дип әйтә. Монда тәфсир китапларында ике төрле мәгънә бирәләр. Ягъни беренче мәгънә, ягъни сезләрдән, ягъни Касд ителә, кешеләрдән бер илче җибәрелде. Ни өчен Аллаһы Тәгалә моны әйтә? Чөнки кайбер кешеләр әйтергә мөмкин иде, Ә ул кеше түгел иде бит, ул фәрештә иде, ул икенче төрле иде. Без бит андый түгел дип әйтә, әйтерләр иде кешеләр, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, без аны сездән җибәрдек. Сезнең арагыздан җибәрдек. Ул сезнең шикелле кеше һәм инде бу хосусны Аллаһ Тәгалә башка аятьләр белән, башка аять белән бу мәгънәне көчәйтә. Ягъни башка аяти кәримәдә Аллаһ Тәгалә әйтә, Кул салләллаһу алейһи вә сәлләм кешеләргә әйт, мин сезнең кебек, нәкъ сезнең шикелле, мин тик кеше генә. Тик кенә миңа вәхи генә кылына, дип аларга сөйлә, ди. Ягъни нәрсә? Шушы аяти кәримәдә Аллаһ Тәгалә нәрсә? Пәйгамбәребезнең кеше булганлыгы турында әйтә. Әйе. Һәм инде икенче мәгънәсе дә шундый мәгънәдә бирелә, ягъни сезнең арагыздан бигрәк тә Сезнең арагыздан, ягъни беләбез, пәйгамбәребез гарәпләргә җибәрелгән булган. Шулай бит? Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтә, Пәйгамбәр сезгә илче сездән җибәрелде, ягъни сезнең шикелле ул да гарәп буларак җибәрелде. Чөнки башка телдә, башка милләттән булса иде, аны аңлау кыен булыр иде. Шулай бит? Шуңа күрә тел буларак та сезгә җиңел булсын өчен без пәйгамбәрне сездән бар иттек. Ягъни сезнең кавемегездән, ягъни курайши, гарәп буларак аны җибәрдек, дип әйтә. Һәм инде кайбер кыраәт буенча, Коръән уку ысуллары буенча, Коръән уку төрләре буенча мин әнфусикум урыны мин әнфусәкум дип тә укыла. Мин әнфәсикум. Ягъни сезнең иң Фазыйләтлегез, сезнең иң шәрәфлегез буларак сезгә илче җибәрелде. Ягъни, беләбез, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм гарәпләрнең иң шәрәфлесе, иң кадерлесе иде. Ягъни нәрсә? Гарәпләр арасында да Пәйгамбәребез нәрсә? Иң кадерле кеше, иң Шундый гарәпләр арасында да иң кыйммәтле Курайш булган кабиләсеннән иде пәйгамбәребез. Һәм инде монда инде нечкәлекләр дә китерелә. Курайшләр башка гарәпләргә караганда Курайшләрдә 40 кеше хәтлек көче булган, Курайшләрдә. Ягъни гади кешеләр белән чагыштырган вакытта Курайшләр 40 Кешедә була торган көч була торган булган аларда, Корәйшләрдә. Ягъни алар нәрсә? Шундый үзенчәлекләр аларда булган, ягъни башка кешеләргә караганда шундый үзләрендә өстенлек булган. Һәм пәйгамбәребез дә үзе дә хәдис шәрифендә шулай дип әйтә, Әнә әнфәсикум нәсәбән вә сыйһран вә хәсәбән, ләйсә фи абаи мин ләдүн Адәмә сифахун күллүһә никахун, дип әйтә пәйгамбәребез. Мин, дип әйтә пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм, сезнең арагызда, дип әйтә, ата ягыннан нәсел ягын карасагыз да, ана ягыннан нәселемне карасагыз да, ягъни нәсел ягыннан кайсы яктан гына карасагыз, мин сезнең арагызда иң Кадерле, иң чиста нәселдән киләм. Адәм галәйһиссәламнән алып, минем нәселемдә никахсыз бер дә нәселем булмаган, дип әйтә пәйгамбәребез. Ягъни, андый кеше тик пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм генә. Ягъни, Адәм галәйһиссәламнән алып, менә нәселе беркайчан да зинадан нәрсә нәселе килмәгән пәйгамбәребез. Нәрсә пәйгамбәребез дә, бөтенесе дә дип әйтә, нәселем дип әйтә, ата ягыннан карасагыз да, ана ягыннан карасагыз да, бөтенесе никах белән килә дип әйтә, минем нәселем дип әйтә. Кем шулай әйтә ала? Шулай бит? Кемнең нәселе шундый чиста була ала? Әлбәттә ки, тик кенә пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләмнең. Һәм инде пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм аның барлыгының кыйммәте, пәйгамбәр саллаллаһу барлыгының кыйммәте, ул нәрсә, бөтен барлыкның асылы булып тора. Бөтен бар ителгән әйберләрнең асылы булып тора, чөнки Аллаһы Тәгалә бөтен әйберне пәйгамбәребез хөрмәтенә бар иткән. Ягъни нәрсә менә хәзер бар, шулай бит, менә нәрсә хәзер без күрәбез, хәтта нәрсә генә күрмибез, ягъни Аллаһ нәрсәләрне бар итте, һәр барчасын Аллаһ Тәгалә сөекле пәйгамбәребез хөрмәтенә бар итте. Пәйгамбәребезнең шуңа күрә пәйгамбәребезнең табигате бөтен барлыкларның иң фазыйләтлесе. Әйе. Кешеләрдән дә, җеннәрдән дә, фәрештәләрдән дә, күктән, җирдән, ягъни нәрсә бар, һәр барчасыннан да пәйгамбәребезнең табигате тагын да өстенрәк, тагын да фазыйләтлерәк. Һәм инде пәйгамбәребезнең теле дә бөтен телләрнең иң хәерлесе. Гарәп теле, нәрсә, бөтен телләр арасында иң яхшы тел, иң хәерле тел. Моның турында бер хәдис шәрифендә пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Гарәп телен, дип әйтә, сөегез, дип әйтә, яратыгыз, дип әйтә пәйгамбәребез. Гарәп телен яратыгыз, өч сәбәптән, дип әйтә. Беренчедән, дип әйтә пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм, мин гарәп идем, дип әйтә. Беренчесе, мин гарәп булганым өчен гарәп телен сөегез, ди. Икенчесе, Коръәни Кәрим гарәп телендә иңгән өчен гарәпчәне сөегез. Өченчесе дә, җәннәт әһленең теле дә гарәп телендә булачак, дип әйтә пәйгамбәребез. Ягъни җәннәткә кем керергә тели, нәрсә, анда җәннәттә сөйләшәчәкләр кешеләр. Гарәпчә һәм инде фарысча дип китерелә. Шуңа күрә нәрсә, Пәйгамбәребез дә шуңа күрә гарәп телен сөегез дип әйтә. Әйе. Һәм инде аятны аятның дәвамында Аллаһ Тәгалә әйтә, пәйгамбәребезнең сыйфатларын әйтә, ягъни сезнең арагыздан сезгә илче җибәрелде, ягъни сезнең шикелле кеше, һәм дәвам итә Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезнең сыйфатын аңлатыра, азизун алейһи ма аниттум, һәм аның өчен дип әйтә, сезнең Начар гамәлләрегез, сезнең гөнаһларыгыз аның өчен бик кыен, бик мәшәкатьлек китерә, дип әйтә. Ягъни Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм гомере буе өммәте өчен борчылган. Ничек менә Пәйгамбәребез заманында яшәгән халыкны, ул вакытта Мәккә мөшрикләре, шулай бит, ул вакыттагы күпме менә гарәпләр, башка халыклар Ничек борчылган булса, кыямәткә хәтлек күпме кеше килә, хәтта алар гына түгел, пәйгамбәребезгә хәтлек хәтта күпме кеше яшәгән, бөтенесе өчен пәйгамбәребез нәрсә борчыла торган булган. Азизун алейһи ма азизун алейһи ма аниттум, сезнең, дип әйтә, Аллаһ каршына гөнаһлы булып килүегез аны кыенсыз кыла, дип әйтә. Аңа уңайсызлык китерә, дип әйтә. Аны рәхәтсез итә. Һәм инде беләбез, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм, ягъни Пәйгамбәребез заманында яшәгәннәр бөтенесе дә, ягъни Пәйгамбәребез аширәте, Пәйгамбәребез заманында яшәгән халык беләләр иде, ничек Пәйгамбәребез кешеләрнең иманлы булуларын тели, тели иде. Ягъни аларны иманлы кылырга тели иде. Әйе. Харисун алейкум. Һәм инде сезнең өчен тетрәп торучы иде ул, дип әйтә пәйгамбәребез. Әйе. Ягъни нәрсә? Үз заманында пәйгамбәребез кешеләрнең иманлы булсын өчен, туры юлда булсын өчен пәйгамбәребез нәрсә? Күпме көч сарыф итте. Әйе. Нәрсә? Өммәтенең иманлы булуын тели иде, өммәтен нәрсә, хәерле эшләр белән мәшгуль булуын тели иде, өммәтенә нәрсә, зарар килүен теләми иде. Ягъни өммәтенә бәла килүен теләми иде пәйгамбәребез. Инде шуңа күрә шундый бер пәйгамбәрнең җибәрелүе, Аллаһ Тәгалә әйтә, шулай дип әйткән була инде Аллаһ Тәгалә, шундый бер пәйгамбәрнең җибәрелүе, шундый сыйфатта булган пәйгамбәрнең җибәрелүе сезнең өчен иң олы нигъмәт, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ягъни сезнең өчен шулай борчылып торган, сезнең иманлы булуыгызны теләп торган, сезнең бәлаләрдән котылуыгызны теләп, сезгә тик хәер генә теләп торган пигамбәр, шундый бер пигамбәр сезгә җибәрелүе, әлбәттә, ул, дип әйтә Аллаһ Тәгалә, нәрсә, сезнең өчен олы бер нигъмәт булып тора. Һәм инде башка аятьтә дә пигамбәребезнең ничек өммәте өчен борчылганын күрәбез. Аллаһ Тәгалә пигамбәребезгә әйтә, Иннәкә лә тәһди Иннәкә лә тәһди мән әхбәбтә, вәләкинналлаһ яһди мән яшә. Әй хәбибем Әхмәд, Расулем Мөхәммәд! Син бөтен кешенең туры юлга басуын телисең, пигамбәребез нәрсә, бөтен кешенең туры юлда булуын тели иде. Бөтен кешенең иманлы булуын тели иде. Әмма Аллаһ Тәгалә әйтә, син, дип әйтә, теләгән кешене күпме тырышсаң да, күпме теләсәң дә, син Бөтен кешене туры юлга бастыра алмассың, дип әйтә. Әнә шушы аятьтән дә күрәбез, нәрсә Аллаһ Тәгалә пигамбәребезне тынычландыра. Барыбер, дип әйтә, син күпме кешене теләсәң дә, ягъни бөтенесен дә туры юлга күндерә алмассың, тик Аллаһ Тәгалә үзе белә, кемнең сәләте бар, кемнең теләге бар, Аллаһ Тәгалә аны белә, шундый кешеләрне генә Аллаһ Тәгалә туры юлга бастыра. Шушы аяттан да күрәбез нәрсә, Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезне тынычландыра, әйтә. Һәм башка аяттә дә шулай ук пәйгамбәребезнең, ягъни өммәте өчен борчылганлыгын белдерә торган башка аяттә дә Аллаһ Тәгалә әйтә, Фәләәлләкә бахиун нәфсәкә галә әсәрихим илләм юъмину бихазәл хәдиси әсәфә. Син, дип әйтә, аларның ялгышлары өчен, ягъни өммәтенең ялгышлары өчен, өммәтенең хаталары өчен әз кала, дип әйтә, үзеңне корбан итәчәксең, дип әйтә. Ягъни өммәтеңне төзәтим дип, үзеңне корбан итәчәксең, дип әйтә. Ягъни шуның хәтлек, дип әйтә, син алар өчен борчыласың, дип әйтә. Алар иман итмәсәләр, син алар өчен бик нык борчыласың, хәтта үзеңне корбан итәргә дә әзерсең, дип әйтә. Ягъни бу аятьләрдән күрәбез, ни хәтлек пәйгамбәребез өммәте өчен, хәтта өммәте өчен генә түгел, бөтен кешелек өчен ничек борчылган булган. Әйе, менә бу аяти кәримәдә шуның турында Аллаһ Тәгалә әйтә. Харисун алейкум Бөтен кешелек өчен. Монда иманлылар да бар, имансызлар да бар. Ягъни бөтен кешелек өчен пәйгамбәребез нәрсә? Тетрәп торган, борчылып торган. Һәм инде пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләмнең гадәте, гадәтеннән иде, пәйгамбәребез нәрсә? Үзенә әмер иткән, үзенә әмер ителгән гыйбадәттән тыш, Өммәте өчен борчылып, хәтта нәрсә төннәр буе аякларын шешертеп, нәрсә пәйгамбәребез төннәр буе намазлар укып, төннәр буе үткәрә торган булган. Ягъни үзенә әмер ителгән гыйбадәтләрдән тыш. Ни өчен? Өммәте өчен һәм нәрсә бөтен кешелек өчен. Моның турында Аллаһы Тәгалә әйтә. Һәм инде шулай ук пәйгамбәребезнең юмартлыгы турында да без беләбез. Пәйгамбәребез тормышында да нәрсә бик юмарт булган. Ягъни булган бөтен малын нәрсә инфак итә торган булган, бүлешә торган булган. Хәтта берсендә пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм хәтта үзенең өстендә булган күлмәген биреп, хәтта киемсез дә калган вакытлар булган. Шуның хәтлек менә кешеләр белән пәйгамбәребез нәрсә һәм үзенең малы белән, һәм нәрсә Аллаһның дине белән шулай бүлешеп, шулай кешеләрне нәрсә туры юлга күндерер өчен шулай борчыла торган булган. Әйе. Һәм инде аятның дәвамында Аллаһ Тәгалә әйтә, Бил муъминина рауфур рахим. Һәм ул дип әйтә, Пигамбәр, сезгә сезгә җибәрелгән, сезнең арагыздан җибәрелгән пигамбәр, ул дип әйтә, мөэминнәргә карата Рауф дип әйтә. Әйе. Рауф сүзе нәрсәне аңлата? Раъфәтун, ягъни бик мәрхәмәтле. Мөэминнәргә карата да пигамбәребез нәрсә? Бик нык мәрхәмәтле булган. Бик нык мәрхәмәтле булган. Ягъни нәрсә? Имансызларга караганда, иманлыларга карата пәйгамбәребез нәрсә? Бик мәрхәмәтле, бик йомшак мөгамәлә күрсәтә торган булган. Әйе. Һәм инде күргәнебезчә, Рауф, Рахим дигән исемнәр бу Аллаһы Тәгаләнең исемнәре. Рауф, Рахим исемнәре, бу, бу Аллаһның исемнәре. Һәм инде бу аяти кәримәдә күрәбез, Аллаһы Тәгалә пигамбәребезгә үзенең исемнәрен пигамбәребезгә бирә. Ягъни Рауф ул Аллаһның сыйфаты. Рауф, бик мәрхәмәтле булучы. Рахим, мәрхәмәтле. Әйе. Бу ике аять, бу ике исем Аллаһы Тәгаләгә махсус, әмма нәрсә, бу исем белән Аллаһы Тәгалә нәрсә пигамбәребезгә дә бу ике исемне бирә. Яни күрәбез, нәрсә, пәйгамбәребез Аллаһы Тәгаләнең нәрсә махсус кеше булганлыгын күрәбез. Башка аяти кәримәне карап китсәк, Әли Имран сүрәсенең тәфсиренең Әли Имран сүрәсендә булган аятның тәфсирен карап китсәк, Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә пәйгамбәребез турында бу аятлар. Әстәгыйзу биллаһ, Ләкад манналлаһу аләл муъминина Из бааса фиһим расулән минһум ятлу алейһим аятиһи вә юзәккиһим вә юаллимуһумул китаба вәл хикмәтә вә ин кану мин каблу ләфи залалин мубин. Аллаһ Ләкад манналлаһу аләл муъминина Чынлыкта Аллаһ Тәгалә мөэминнәргә карата олы бер нигъмәт күрсәтте. Мөэминнәргә карата Аллаһ Тәгалә олы рәхмәтен күрсәтте. Из бааса фихим расулан мин анфусихим, аларга үз араларыннан пигамбәр җибәреп. Аллаһ Тәгалә олы бер рәхмәт кылды дип әйтә шушы аяти кәримәдә. Ул нинди пигамбәр? Ятлу алейхим аятихи, ул аларга Коръән аятләрен укый. Ул аларга Коръән аятләрен өйрәтә, вә юзәккиһим, һәм аларны Коръәни Кәрим аларга өйрәтеп, Коръән аятләрен аларга укып, аларны табигый әхлаксызлыклардан һәм бозык игътикадлардан аларны чистарта. Шушы Коръән аятьләрен аларга өйрәтеп, аларның әхлакларын пакьли, аларның әхлакларын төзәтә һәм нәрсә, аларның игътикадларын, аларның ышанычларын төзәтә. Чөнки беләбез нәрсә, шулай бит, гара, Мәккә мөшрикләре шулай бит, ышанычлары бозык иде, шулай бит, нәрсә, ширккә төшкәннәр иде һәм инде башка хосусларда да нәрсә, пәйгамбәребез аларның игътикадларын пакьләде. Вә юәллимүһүмүл китабә вәл хикмәтә һәм аларга ул, ул пәйгамбәр аларга китап һәм хикмәтне өйрәтте. Китап инде ул Коръәни Кәрим һәм инде хикмәт, ягъни сөннәтен өйрәтте. Пәйгамбәребез ул үзенең халкына Коръән һәм хикмәтне өйрәтте. Вә ин кәну мин каблу ләфи залалин мубин, ә инде ул пәйгамбәр килгәнче алар ачык бер адашу эчендә иделәр. Ягъни пәйгамбәребез килгәнче алар нәрсә? Ап-ачык бер адашу эчендә иделәр дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм инде Аллаһ Тәгалә шушы өммәткә олы бер нигъмәт күрсәтте, олы бер рәхмәт күрсәтте, алар арасында нәрсә? Бер илче җибәрде, аларга Коръән аятьләрен укый торган, аларны шушы Коръән аятьләре белән чистарта торган һәм аларга нәрсә? Коръән һәм Сөннәтне өйрәтә торган бер пигамбәр җибәрде, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Менә шушы аяттән дә күрәбез нәрсә? Пигамбәребезнең Аллаһ Тәгалә тарафыннан олы бер рәхмәт буларак җибәрелгәнлеген күрәбез. Башка аяти кәримәдә дә Аллаһ Тәгалә пигамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм турында шулай дип әйтә, Фәбимә рәхмәтин миналлаһи линтә ләһүм, Аллаһның рәхмәте буларак, син аларга карата йомшак идең, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ә, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм нәрсә? Бөтен кешеләргә карата нәрсә? Бик йомшак мөгамәлә күрсәтә иде. Әйе. Кем генә булсын, хәтта кечкенә балага карата да нәрсә, хөрмәт итеп, шулай мөгамәлә күрсәтә иде Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм. Ягъни кешеләр арасында аерма кылмый иде. Бу байрак, аңа яхшырак мөгамәлә күрсәтү дип түгел, киресенчә, Пәйгамбәребез нәрсә, фәкыйрьләрне тагын да күбрәк сөя торган булган. То есть нәрсә, бөтен кешегә карата нәрсә пәйгамбәребез бик мәрхәмәтле, бик йомшак булган. Башка аятьтә дә Аллаһы Тәгалә пәйгамбәребезнең әхлагының күркәмлеге турында шулай дип әйтә, Әгәр дә син каты булса идең, әгәр дә синең күңелең каты булса иде, кешеләргә карата тупас мөгамәлә күрсәтә, күрсәткән булса идең, каты җавап бирә торган булса идең, Синең араң, яныңда булган кешеләр синнән таркалырлар иде, синнән ерагаерлар иде, дип әйтә. Ягъни пәйгамбәребез янында беләбез, нәрсә, сәхабәләр, иман итүчеләр нәрсә, бал янындагы бал кортлары шикелле, шулай гел нәрсә, әйләнеп торган булганнар. Без нәрсә, шуның хәтлек пәйгамбәребезне яратканнар. Ни өчен? Пәйгамбәребезнең йомшаклыгы өчен. Ягъни пәйгамбәребезнең шундый әхлакка ия булган өчен. Әйе. Шушы йомшак әхлаклыгы аркасында нәрсә, һәм гарәпләр, һәм дә башка халыклар пәйгамбәребезгә иярәләр. Әмма хәтта пәйгамбәребез килгәнче без беләбез, нәрсә, гарәпләр бик вахши иде. Араларында гел нәрсә кан сугышлар ап баралар иде. Шундый халык нәрсә кинәт кенә пәйгамбәребезнең килүе белән Нәрсә, бик мәрхәмәтле кешеләргә әйләнәләр. Бу нәрсә, пәйгамбәребезнең олы бер хезмәтен күрсәтә, олы бер нәрсә, әхлакка ия булганлыгын күрсәтә. Әйе. Башка аяти кәримәдә дә шулай ук Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләмнең Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләмне олылап, Аллаһу Тәгалә шулай дип әйтә, Бисмиллаһир рахманир рахим, Я әйюһән нәбийю, инна арсалнака шаһидан вә мубәшширан вә нәзиран вә даиян иләллаһи биизниһи сираҗан мунира. Эй пәйгамбәр! Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә эндәшә, монда лям таариф килә, ягъни бу нәрсә пәйгамбәребез касд ителә, Эй Мухаммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм, без сине шәһид буларак, ягъни кешеләрнең бөтен хәлләрен күреп торучы буларак, өммәтеңнең өммәтеңнең хәлен күреп торучы буларак, вә мубәшширан вә нәзиран, һәм өммәтеңнән арасыннан туры юлда булучыларны сөендерүче буларак, Адашып йөрүчеләр, Аллаһының дәгъватына җавап бирмәүчеләргә кисәтүче буларак, Вә даиян иләллаһи биизниһи сираҗан мунира, һәм Аллаһның рөхсәте белән Аллаһның юлына чакыручы буларак җибәрдек, дип әйтә. Вә сираҗан мунира, һәм нәрсә? Нурлы булган бер яктыртучы буларак сине җибәрдек, дип әйтә. Ягъни шушы аяти кәримәдә күрәбез, ягъни Аллаһы Тәгаләнең нәрсә пәйгамбәребезне бер яктыртучы буларак дип сыйфатлый. Ягъни пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм кешеләрне адашудан, адашы, адашканлыктан һәм наданлыктан, шушы караңгылыклардан пәйгамбәребез нәрсә өммәтен һәм бөтен кешелекне нәрсә яктыртып торды. Һәм инде, ягъни шушы аяти кәримәдә Пәйгамбәрбез салләллаһу алейһи вә сәлләм бер, әйтерсең лә, бер кояшка охшатылды. Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәребезне нәрсә бер кояшка охшата, бер яктыртучыга охшый. Без беләбез, шулай бит? Кояш яктырткан вакытта йолдызларны да яктырта, шулай бит? Айны да яктырта. Шул ук вакытта нәрсә? Кояш үзенең яктылыгын югалтмый, шулай бит? Һәм башкаларны да яктырта, һәм үзендә дә ул яктылык югалтмый, югалмый. Шуның шикелле дә Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм дә үзенең нуры белән, үзенең шушы Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән нуры белән Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм нәрсә? Бөтен нәрсәне нурландырды, бөтен нәрсәне яктырты һәм нәрсә үзеннән дә ул нурдан бер әйбер дә, әз генә дә нәрсә Пәйгамбәребез үзеннән дә бер нәрсә кимемәде. Хәдис шәрифтә дә Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм бу хосуста шулай дип әйтә, Аллаһы Тәгаләнең иң беренче халк иткән, Аллаһы Тәгаләнең иң беренче бар иткән әйберен, әйбере минем нурым иде, дип әйтә Пәйгамбәребез. Ягъни әле күк тә юк, җир дә юк, җәннәт тә юк, кеше дә юк, җен дә юк, бер нәрсә юк, Аллаһ Тәгалә нәрсә иң беренче пәйгамбәребезнең нурын бар итте. Бу хәдис шәриф, пәйгамбәребез әйтә. Иң беренче пәйгамбәребезнең нуры бар ителде. Әгәр бу хәдисне ачыклап карасак, бу хәдисне ачыклаган галимнәребезнең сүзләрен карасак, шулай дип аңлатыла. Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм нурын бар итте һәм башка бер риваятьтә, башка бер хәбәрдә аңлатыла, Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезнең нурын бар иткәч, пәйгамбәребезнең нурына Аллаһ Тәгалә эндәште. Пәйгамбәребезнең нурына әйтте. Әй нурым, минем колым Мухаммәд бул, дип әйтте Аллаһ Тәгалә. Пәйгамбәребезнең нурына. Һәм инде пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләмнең нуры Аллаһы Тәгаләгә җавап бирде. Ягъни Аллаһы Тәгаләгә итагать кылып, Аллаһы Тәгаләнең коллыгын кабул итте. Һәм Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм нурыннан бер багана барлыкка килде. Әйе, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм нурыннан бер багана барлыкка килде һәм нәрсә Аллаһны тәсбих итү белән мәшгуль булды. Нәрсә Аллаһы Тәгаләне тәсбих әйтә башлады. Аллаһны зикер итә башлады, Аллаһны олылый башлады. Бу әле кешеләр дә, җеннәр дә, җәннәт, җәһәннәм, җир, күк, бөтен әйбер әле бар ителгәнче. Ягъни нәрсә, Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезнең нурын бар итеп, шулай пәйгамбәребезнең нуры зикер кылды. Һәм Али радиллаһу анһтан да риваять ителә, башка риваятьтә Али радиллаһу анһ аңлата, Аллаһ Тәгалә хабибенең нурын бар иткәч, Үзенең сөйгән пигамбәренең нурын бар иткәч, ягъни пигамбәребезнең нурын бар иткәч, пигамбәребезнең нурын Аллаһ Тәгалә 624 мең ел элек, ягъни бөтен әйберләрне бар иткәнче 624 мең ел алдан бар иткән булган. Бөтен әйберләрне бар иткәнче, җирләрне, күкләрне, бөтен җәннәт, җәһәннәм, кешеләр, җеннәр, бөтен әйберләрне бар иткәнче 624 мең ел алдан бар иткән Пәйгамбәребезнең нурын. Соңыннан Аллаһы Тәгалә 12 пәрдә бар итте. 12 пәрдә бар итте. Бу Али радиаллаһу анһтан килә бу хәбәр. Һәм нурының хабибын шушы 12 пәрдәдә озын-озын заманнар торырга, тәсбих итергә Аллаһ Тәгалә әмер кылды. Һәм пәйгамбәребез бу һәр пәрдәсендә озын-озын вакытлар Аллаһны тәсбих итеп, һәрбер пәрдәсендә пәйгамбәребезнең нуры торды. Соңыннан Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезнең шушы нурына ун диңгездә Ун диңгезгә иңдерде пәйгамбәребезнең нурын. Шушы нәрсә, диңгезләрдә пәйгамбәребезнең нуры тәсбих итеп, бөтен диңгез эчендә булган бөтен әйбер Аллаһыны тәсбих итә башлады. Бу да озын-озын гомерләр, озын-озын вакытлар булды. Әйе. Соңыннан Аллаһы Тәгалә менә бу диңгезләрдән чыккан тамчылар, Аллаһы Тәгалә 124 мең тамчы яудырды. 124 мең таучы, тамчы яудырды һәм шушы тамчылардан Аллаһы Тәгалә пигамбәрләр, башка пигамбәрләрнең нурын барлык, бар, бар итте, барлыкка китерде. Ә, то есть нәрсә? Пигамбәребезнең нурыннан башка пигамбәрләрнең нурын бар итте. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең нуры тәсбих итергә дәвам итте. Әйе. Соңыннан Пәйгамбәребезнең нуры икегә аерылды. Әйе. Беренчесенә Аллаһы Тәгалә шушы икегә аерылган, пәйгамбәребезнең нурыннан аерылган ике нурның беренчесенә Аллаһы Тәгалә һәйбәт карашы белән карады. Әйе. Ягъни Аллаһы Тәгаләнең Җәләл сыйфаты бар, беләбез. Ягъни Аллаһы Тәгалә нәрсә? Гаделлек белән җәза бирүче дигән сыйфаты бар. Ягъни шулай шундый һәйбәт карашы белән Аллаһы Тәгалә карады. Икенчесенә Аллаһы Тәгалә шәфкать карашы белән карады. Һәйбәт карашы белән караган нурдан су барлыкка килде, диңгезләр барлыкка килде һәм елгалар барлыкка килде. Бу нәрсә? Бу бер әйбернең дә урында тормаганлыгын, тормаганлыгының серен ачыклады. Ягъни нәрсә? Бер әйбер дә урында тормый, шулай бит? Бөтен әйбер гел Агып тора, шулай бит? Вакыт бара, тормыш бара, тормыштагы вакыйгалар, шулай бит? Ягъни туктамый беркайчан да, шулай бит? Бу шуның серен аңлата. Икенче өлешеннән, ягъни шәфкать белән караш, караган пәйгамбәребезнең икенче өлешеннән Аллаһы Тәгалә дүрт әйберне бар итте. Ә бу пәйгамбәребезнең нурыннан бөтен әйбер, бар, бар ителгән бөтен әйберләр. Дүрт әйберне Аллаһ Тәгалә бар итте, Гареш, Күрси, Ләүху Мәхфуз һәм Каләм. Пәйгамбәребезнең нурыннан бар ителде. Һәм каләмне бар иткән вакытта Аллаһ Тәгалә каләмгә һәйбәте белән карады. Аллаһ Тәгалә пәйгамбәр каләмгә һәйбәте белән карады, каләм аерылды, ягъни ярылды, каләм ярылды һәм Аллаһы Тәгалә каләмгә Ләүху Мәхфузда язырга кушты. Шунда каләм Аллаһы Тәгаләдән сорады, Я Раббым, нәрсә языйм дип сорады. Аллаһы Тәгалә әйтте, Лә иләһә илля әнә вәхди лә шәрикә ли фи милки вә әннә Мухәммәдән абди вә расули. Шушы сүзләрне яз, ди. Миннән башка илаһ юк, минем урт, мин бер, минем уртагым юк минем мөлкемдә һәм Мухәммәд минем колым һәм илчем дип яз, дип боерды Аллаһ Тәгалә. Иң беренче сүз, нәрсә? Ләүху Мәхфузда шушы сүзләр язылды. Аллаһ Тәгалә үзенең берлеге турында һәм пәйгамбәребезнең Аллаһның колы һәм расүле булганлыгын язырга кушты. Башка пәйгамбәр түгел, башка нәрсә түгел, нәрсә? Аллаһ үзе, үзенең берлеген һәм Хабибы, иң сөекле бәндәсе булган пәйгамбәребез Мөхәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләмнең исемен язырга кушты. Шунда каләм Аллаһы Тәгалә белән сөйләшүнең ләззәтеннән хайран калып, үзенә килгәч, каләм шулай дип Аллаһы Тәгаләдән сорады, Я Раббым! Син Үзеңнән башка илаһ булмаган Аллаһсың. Әйе. Моны аңладым, син берсең, синең уртагың юк. Әмма Мөхәммәд дигән, үзең, үзеңнең исемең белән бергә әйткән Мөхәммәд дигән зат кем ул дип Аллаһы Тәгаләдән сорый каләм. Әйе. Кем ул Мөхәммәд дигән зат дип, салләллаһу алейһи вә сәлләм, үзеңнең исемең белән бергә әйткәнең Мөхәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм кем ул дип сорагач, Аллаһу Тәгалә әйтә, Я каләм, би'иззәти вә җәлали, ләүлә Мухәммәдун ма халәктул арша вәс-сәмаа вәл-арда вәл-җәннәтә вән-нара вәл-ләйлә вән-наһар, вә ма халәктул халка, илля карамәтән ли Мухәммәдин. Аллаһ Тәгалә әйтә, Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм булмаса иде, ул шундый минем бәндәм, шундый бер минем мәхлугым, минем бар иткән зат, әгәр ул булмаса иде, мин гарешне дә, күрсине дә, җәннәтне дә, җәһәннәмне дә, төнне дә, көнне дә, һичбер әйберне дә бар итмәс идем, тик аның хөрмәтенә генә мин бөтен әйберне бар иттем, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Пәйгамбәребез хөрмәтенә бөтен әйбер бар ителгән. Безләр дә сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд салләллаһу алейһи ва сәлләм хөрмәтенә бар ителдек. Әйе, бөтен нәрсә пәйгамбәребез хөрмәтенә. Шунда каләм, ягъни пәйгамбәребезнең олылыгы каршында, ягъни Аллаһы Тәгаләнең бәян итүе белән пәйгамбәребезнең ни хәтле кадерле бер зат булганлыгын шушы хәл каршысында дәһшәттә калып, Озын бер заман дәһшәт эчендә кала. Ягъни пәйгамбәребезнең олылыгын фикерләп, шулай дәһшәт эчендә кала. Һәм инде Аллаһ каршында шундый кадерле бер зат булганлыгын аңлагач, каләм Аллаһы Тәгаләгә шулай дип әйтә, Я Раббым, ул Мухәммәд дигән затка, Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм дигән сөйгән бәндәңә сәлам әйт, дип әйтә. Әссәләмү алейкүм дип, нәрсә, пәйгамбәребезгә сәлам әйтә. Сәлам сүзен әйтә пәйгамбәребезгә. Һәм Аллаһу Тәгалә пәйгамбәребез өчен Аллаһу Тәгалә җавап биреп, Вә алейкүмүссәлам вә рахматуллаһи вә рахмәти вә бәрәкәти дип әйтә. Сиңа да минем сәламем, рәхмәтем һәм бәрәкәтем булсын, дип әйтә. Нәрсә? Шунлыктан сәлам әйтү сөннәт, моның шуны бу моның серре дә шул була, шул уңайдан сәлам бирү сөннәт булып кала, ә сәламгә җавап кайтару нәрсә ваҗиб булып кала, фарыз булып кала. Шулай бит? Ягъни менә шушы аның хикмәте менә шушы вакыйга була. Аллаһы Тәгалә җавап кайтара, шуның өчен сәлам кайтару фарыз була. Һәм инде соңыннан Аллаһы Тәгалә бөтен кыямәткә хәтлек булачак бөтен әйберне ләүхкә язырга куша каләмгә. Каләм нәрсә? Бөтен әйберне яза. Әйе. Соңын инде әйттек, шулай пәйгамбәребезнең нуры, нурыннан дүрт әйбер бар ителә, гарш, күрси, ләүх һәм каләм. Соңыннан Аллаһы Тәгалә җәннәтне бар итә. Әйе, җәннәтне бар итә һәм җәннәтне нәрсә? Дүрт әйбер белән бизи Аллаһ Тәгалә. Әт-та'зим вәл-халава вәс-саха вәл-амана. Әйе, ягъни җәннәттә нәрсә? Олылык бар, олы дәрәҗәләр бар, өстенлек бар, ләззәт бар, юмартлык бар, ягъни нәрсә? Анда бетми торган нигъмәтләр булачак һәм нәрсә? Анда иминлек булачак. Җәннәттә курку дигән әйбер булмаячак. Әйе. Әйе. Соңыннан Аллаһы Тәгалә нәрсә? Айны бар итте. Әйе. Һәм инде шушы ай белән Аллаһы Тәгалә төннәрнең караңгылыгын бетерде. Әйе. Ай яктыртуы белән төннең караңгылыгы бетә. Һәм кояш белән алыштырды айны. То есть нәрсә? Кояш килгән вакытта нәрсә? Көн Көн барлыкка килә, шулай бөтен җир яктыра. Ягъни менә шулай итеп дәвам итә. Инде күргәнебезчә, шулай бит, Аллаһы Тәгалә һәрбер әйберне сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм хөрмәтенә бар итте. Инде мондый пәйгамбәрнең туылганлыгына сөенү Буламы, булмыймы? Сөенергә кирәкме, юкмы? Әлбәттә, кирәк, шулай бит? Шундый олуг зат, олуг пәйгамбәр, шулай бит, безнең өчен җибәрелгән, безнең өчен, инде менә күргәнебезчә, шулай бит, күпме борчылган, безнең өчен генә түгел, бөтен кешелек өчен, иманлы булуын теләгән бер пәйгамбәр өчен Туылуына сөенергә, әлбәттә, кирәк, шулай бит? Инде бер, бер-ике мисал әйтеп китерәсе килә. Беләбез, Пәйгамбәрбез салләллаһу алейһи вә сәлләмнең агасыннан Әбу Ләһәб. Шулай бит? Әбу Ләһәб, беләбез, Пәйгамбәрбез салләллаһу алейһи вә сәлләмнең агасы булуына карамастан, Пәйгамбәребезгә каршы чыга. Шулай бит? Пәйгамбәрлеген кабул итми һәм инде беренче кяферләрдән була. Шулай бит? Әмма Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм дөньяга килгән вакытта Әбу Ләһәб Пәйгамбәребезнең туылуына сөенеп, ул бит ул вакытта әле пәйгамбәр түгел, белми әле, шулай бит? Әмма Пәйгамбәребезне туылганнан бирле бөтен кеше ярата торган булган. Һәм инде Әбу Ләһәб тә Пәйгамбәребезнең, ягъни үзенең туганының тууына нәрсә сөенә. Һәм нәрсә, үзенең бер колын азат итә. Әбү Ләһәб. Пәйгамбәребезнең туылганына сөенеп, бер колын азат итә. Һәм шуңа Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Әбү Ләһәб, дип әйтә, менә шушы гамәле өчен, дип әйтә, минем туылганыма сөенгән өчен, җәһәннәмдә, дип әйтә, менә бу бармак араларыннан аның өчен су чыгып торачак, дип әйтә. Шундый бер җиңеллек булачак аның өчен, минем туылганыма сөенгән өчен, дип әйтә. Инде, хөрмәтле җәмәгать, инде менә уйлап карыйк, имансыз булган бер кеше, ислам дошманы булган, шулай бит, пәйгамбәребезнең туганы булуына карамастан, ислам дошманы булган кеше, шулай сөенгән өчен генә, пәйгамбәребезнең туылганына сөенгән өчен генә менә шундый җәһәннәмдә җиңеллек булган булса, мөселманнар өчен нинди нигъмәтләр бар, шулай бит, пәйгамбәребезнең туылганына сөенү. Шуңа күрә, әлбәттә, безнең өчен бу бик кадерле бер көн, Пәйгамбәребезнең туылуы, пәйгамбәребезнең дөньяга килүе, әлбәттә, ул безнең өчен олы бер бәйрәм булып тора. Элек-электән тарих буе аны хәтта дәүләт дәрәҗәсендә дә бәйрәм итә торган булганнар, пәйгамбәребезнең дөньяга килгәнлеге. Һәм бер хәдистә дә, Мөслимдә килгән сахих бер хәдистә, Катада радыллаһу анһ риваять иткән бер хәдистә, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм шундый бер хәдис риваять итә, Мин, дип әйтә, дүшәмбе көнне Ураза тотам. Беләбез, пәйгамбәребез сөннәте иде, шулай бит? Дүшәмбе, пәнҗешәмбе көне пәйгамбәребез ураза тота иде. Мин, дип әйтә пәйгамбәребез, дүшәмбе көне ураза тотам, чөнки бу көнне мин дөньяга килдем һәм бу көнне миңа пәйгамбәрлек бирелде, дип әйтә. Ә димәк ки, пәйгамбәребез, кайберләре әйтәләр, пәйгамбәребез туган көнен үткәрмәгән. Ама, күрәбез, пәйгамбәребез нәрсә ди, мин туылганым өчен Бу дүшәмбе көне ураза тотам, дип әйтә. Ягъни үзенең туган көне хөрмәтенә пәйгамбәребез нәрсә? Ураза тота торган булган. Шуннан аңлыйбыз нәрсә, пәйгамбәребезне олылап, бу көндә җыелып гыйбадәт кылабыз икән, бу нәрсә, әлбәттә, яхшы бер гамәл. Әйе. Чөнки пәйгамбәребез үзе дә әйткән, шулай бит, мин бу көнне туган көне булган өчен мин бу көнне ураза тотам, дип әйтә торган булган. Шуңа күрә без дә бу көнне олылап шулай гыйбадәтләр белән үткәрәбез икән, догалар укып, мөнәҗәтләр укып, Коръән аятлары укып шулай бәйрәм итеп үткәрәбез икән, әлбәттә, моның бернинди зарары булмаячак, киресенчә нәрсә, күп кенә фазыйләтләргә ирешәчәкбез. Һәм беләбез, Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребез турында нәрсә дип әйтә? Әй, Расулем Әхмәд вә Расулем Мухәммәд, без сине галәмнәргә тик рәхмәт буларак кына җибәрдек, дип әйтә. Ә пәйгамбәребезнең килүе ул үзе нәрсә? Олы бер рәхмәт. Чөнки пәйгамбәребез килү белән кешеләр җәһәннәмгә бара торган, җәһәннәмдә адашып бара торган кешеләр нәрсә? Җәннәтле булдылар. Пәйгамбәребезнең ул нәрсә олы бер рәхмәт буларак җибәрелде безгә. Шуңа күрә инде кем пәйгамбәребезгә якынаерга тырыша икән, пәйгамбәребезне ярата икән, пәйгамбәребез кебек булырга тырыша икән, аның өммәте чын өммәте булам дип борчыла икән, иншалла ул нәрсә ул да бу рәхмәткә ирешәчәк. Хөрмәт итми икән, ул нәрсә, ул димәк ки, үзе Аллаһның рәхмәтеннән мәхрүм булган кеше. Алла сакласын. Шуңа күрә инде без нәрсә, киресенчә, пәйгамбәребезгә якынаерга тырышырга тиешбез. Пәйгамбәребезне тагын да күбрәк танырга, тагын да күбрәк нәрсә, аның өммәте, лаеклы бер өммәте булырга тырышырга тиешбез. Аллаһ Тәгалә һәрбарчабызга пәйгамбәребезне танып, пәйгамбәребезне сөеп, пәйгамбәребезне яратып, пәйгамбәребезне хөрмәт итеп, тагын да күбрәк танырга, тагын да күбрәк аның тормышына якынаерга һәм үзебез үзебез дә пәйгамбәребезнең нәрсә тормышы буенча үрнәкләр алып, үзебез дә нәрсә пәйгамбәребездән нәрсә охшарга тырышыйк. Вә сәламун галәл мурсәлин, вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин, лилләһи тәгаләл фатиха.